Район мәгариф идарәсендә үткән отчет җыелышында узган уку елындагы уңышларны барлау, җитешсезлекләрне исәпкә алып, агымдагысына планнар төзүгә, эшләр билгеләүгә багышланды. Чараны район мәгариф бүлеге идарәсе начальнигы Гөлнара Кашапова ачып алып барды. Җыелышта мәктәпкәчә белем бирү бүлеге начальнигы Лиза Әһәдуллина, тәрбия эшләре бүлеге җитәкчесе Руфина Заһидуллина, мәгълүмати методика бүлеге начальнигы Зинфира Минхажева, мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Лилия Нәбиева, Орленок балалар лагеры директоры Рәмзил Рахматуллин, бош бухгалтер Әлфия Әхмәтова чыгыш ясады. По итогам отчета ОО-1 на начало учебного года в школах у нас обучается 3614 детей, и все учащиеся первых-9 классов обучаются по новым федеральным стандартам. По итогам 18-19 года абсолютная успеваемость по району составила 98,7%, качественная 58,7%. Җыелышта катнашучы район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин мәгариф идарәсенең барлык эшчәнлек юнәлешләре буенча учреждениенең эшенә йомгак ясады. Укучыларның белем сыйфаты түбәнәюен, республика, Россия күләмендә үткән олимпиадаларда катнашучыларның аз булуын, 1нче сыйныфка, 10нчы сыйныфка баручы балаларның саны кимүен билгеләде. Мәгариф идарәсе хезмәткәрләренә районда үткәрелә торган мәдәни масса күләм, спорт һәм социаль әһәмиятле чараларда актив катнашканнар өчен рәхмәт белдерде. 2020 елга бурычларын, таләпләрен җиткерде. 2019 елгы эш нәтиҗәләре буенча район хакимиятенең мактау грамоталары белән мәгълүмати методика бүлеге методисты Альмира Яхина, бухгалтер Флиза Галимова, мәгариф идарәсенең мактау грамоталары белән тәрбия эшләре бүлеге белгече Фирая Нуриева, юрист Анфиса Яримова, бухгалтер Зифа Шаяхметова бүләкләнде. Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.